автомобиль беру в аренду. Илдар Бектимиров бірнеше айлыккіні Россиядегі зур агрегаторларының бірсінде такси ертуші болып іштей башлаған, автомобилінің аренда қалған. Федерал қанундағы яңа тәліплер мені әлләне қағылмеді, шынки бітін документларыны компания тіркей. Яңа законға қарата оның өз фикірі. Чуть-чуть копеечку влетит. Бұл әлбетті шығымнар талап етешек, ләкен бизнес шығымсыз болмай, ішлерге керек, оқшаны да сонау мұхим. Мен өз мәшғұл боларақ тіркәдерге тілейм, шуңа яңа законна жинтікләп үйренем. Такси турындағы федерал закон негізінде яңа тәләпләрне үтәргә кирәк. Болар барсы бергә якынча 300 мең сумға төшә дип белгечләр. Мисал өчен, хәзер таксистларга гадәти ОСАГО-дан тыш пассажирларның тормышын һәм сәламәтлеген иминиятләштерү шарт. Машинаның төсе туры килмәсә, яңадан буярга кирәк. Көн саен рейска чыкканчы медицин тикшеренү узымы. А если вот свое, там сложновато. Котлаулы әлбәтте, онда үзенчәлекләр бар, яңа тәләпләр буенча машина иске булырга тиеш түгел. Ак яки сары төсте булуы да шарт, бөтен кеше дә бу тәләпләрне үтәй алмаска да мөмкин бит. Шуңа күрә күпләр таксидан китә. Кадыгый тәләпләр йыгынсында такси базарында эшчеләргә кытлык барлыкка килә. Казандагына игъланнар сайтында агрегаторлар 1000 артык такси йөртүче эзләй. Белгечләр әйтүенчә, рәсми рәвештә теркәлгән һәр икенче кеше китә. Татарстан буенча да шундый хәл. Все больше будет уходить в серый рынок. Бик куплер сыры базарда эшләячәк, чөнки яңа закондагы техник таләпләрне үтәү, медицина күзәтүләре узу мөмкин эш түгел. Это просто нереально. Если только оно как-то объединяться, через кого-то проходить. Ә таксидан файдаланучы халык бу үзгәрешләр бәя артуга китерәчәк дип фаразлый. Артачак дип уйлыйм. Һаман артач, кимгә бармый бер нәрсә дә. Бар нәрсә дә артуга бара. Ну, кеше яшьләр җөрер инде барыбер. Ну, безнең яшьтәгеләр җөрмәсен, пенсионерлар. Такси дигәндә хәзерге заманда бик тиз транспорт инде ул. Бик кирәк булганда бик тормыйсы инде бәядән. Но хәзерге вакытта күп кеше шөгыльләнә аның белән. Мин бик карт кешеләрне күрәм. Бу очракта такси йөртүчеләрнең берничә юлы бар ди белгечләр. Агрегаторлар белән эшләп, киремнең 20-дән 45%-на кадәр өлешен аларга бирәләр. Үз мәшгуль булып төркәләләр һәм бөтен документларны үзләре рәсмиләштерә. Белгечләр әйтүенчә, соры базарда эшләүчеләр дә артачак. Икътисад министрлыгында хәбәр итүләренчә, Татарстанда 7000 артык машина йөртүче үз мәшгуль булып төркәлгән. Тик аларның һәммәсе дә таксист дигән сүз түгел. Продолжается, в сфере не хватает. Хәзер төрле мессенджерларда төркемнәр, чатлар барлыкка килде. Онда таксистлар клиентлар турыдан-туры заказлар кабул итә. Ул рәсми рәвештә эшләми булып чыга. Закон гамәлдә һәм кызганычка каршы, ул такси базарында эшләүчеләрнең күпчелеге тарафыннан үтәлмәй. Такси турындагы федераль законны камилләштерү буенча Россия Дәүләт Думасы депутатлары да үз фикерләрен белдерә. Бу хәлне таксистлар да, агрегаторлар да, пассажирлар да түземсезлек белән көтә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.